Майда да безгә килүчеләр бик күп бар. Но Пермдә булган хәл кешене куркытып алды. Шалтыраталар, борчылалар ди Казанда урнашкан хостел хезмәткәре. Пермдә булган фаҗига күпләрне хафага сала. Омск өлкәсеннән килгән Екатерина Булейканың туганнары да хәл сорашудан туктамый. Кызлары бер айга хостелга тукталган була. Если пожарная безопасность, Килгәч тә янгын куркынычсызлыгы, запас чыгу юллары барлыгын администратордан белештем. Барысын да күрсәттеләр. Шуңа курыкмыйм. Подвальный помещение түгел. Хостел бөтен пожарная сигнализация белән оборудование ителгән. Здесь пожарный выход находится. Елына хостелларны берничә оешма тикшерә. Чисталык, куркынычсызлык таләпләре үтәлми икән, ябарга да күп сорап тормыйлар. Пожарная безопасность. Яңа куркынычсызлыгын да тикшерәләр. Роспотребнадзор да көттерми. 2019 елның июлендә ачылыр алдыннан барлык тикшерүләрне узып, яңа лицензия алдык. Анысы 2022 елга кадәр. Хостел дип аталган кечкенә отельләр Казанда 7 ел элек ачыла башлады. Универсиада алдыннан арзан торакка ихтыяҗ зур иде. 2014 елдан бу өлкәдәге тәртипне ГОСТлар буенча көйлиләр. Ә менә узган елның апрелендә закон кысаларына кертәләр. Соңгы үзгәреш октябрьдә була. Пермь фаҗигасы да законны үзгәртергә мөмкин, әмма фикерләр төрле. Действующим законодательством. Гамәлдәге законның да нормалары җитәрлек, ә менә тикшерү чаралары тиешенчә тормышка ашырылмаган. Димәк, төбәкнең дәүләт торак инспекциясе һәм Роспотребнадзор тиешле күзәтчелек итмәгән. Ә бу йортта яшәүчеләр җәмәгать контроле турында оныткан. Аны хәзер подвалларын чыгарга кирәк. Ул законган нигә кирәк, яңадан өлеш кертергә кирәк, яңадан бер статья кертергә кирәк. Прокуратурада әйтүләренчә, Волскилс алдыннан Татарстандагы барлык хостеллар тикшерелә. Мондый халыкара чара алдыннан иминлек беренче урынга чыкты. Казан үзенең кунакчылыгы белән аерылып тора. Узган елны гына да монда 4 миллионнан артык турист килә. Кунак ашы кара-каршы булуга карамастан, Пермдә булган фаҗига, куркынычсызлык беренче урында булырга тиешлеген тагын бер кат исбатлый. Бүген без Казанның 5 хостелын әйләндек, һәм аларның берсе дә подвалда урнашмаган. Андыйлар булып, инде законга да үзгәрешләр кертелсә, димәк, аларга якын арада ябылырга туры киләчәк. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.